Мен Чичкан тип мәктәбенең 9-нчы сыйныф укучысы Камалдинова Азалия. Муса Җәлил күлмәк. Җырлый дилбәр күлмәк теге. Кулларында көмеш инәсе. Җырлар түгел, җилләр җитә алмас. Ерак җирдә күлмәк иясе. Кулы егрә ефәк сатин буйлап. Тирән сагыш уҗан йөзендә. Ефәк чигеш булып ятып кала, йөрәк сире энә эзендә. Атлас белән кайы юл якасын, ука белән тота җиң өчен. Шул күлмәккә җыйнап биргән төсле, йөрәгенең бөтен җылысын. Һәр чигештә күпме яшь тамчысы, күпме сагыр һәрбер җигендә. Шул күлмәкме булмас яшь егетнең йөрәк дусты йөргән җирендә. Җырлый дилбәр күлмәк теге. Күлмәккәем дусын тапсын дип. Шул күлмәкне киеп, сөйгән егетем сугышлардан җиңеп кайтсын дип. Тагын бизәк, аннан күлмәк әзер. Тик тагасы каланчыкларын. Көлемсерәп, дилбәр карап тора, үз эшенә үзе сокланып. Тәрәзәдән сузылып кояш карый. Күк күлмәктә аз су шәүләсе. Кояш булып, күлмәк үтәсеннән күренә төсле егет гәүдәсе. Ашыгып шунда берәү килеп керде, хат тутырды дилбәр кулына. Хатта язган: егетең батырларча үлде дип, сугыш кырында. Узак торды дилбәр сүзсез катып. Каны качты юка ирненнән. Тик күкрәккә генә еш күтәрелде. Күл тибрәнгән кебек җил белән. Юк, ышанмыйм, диде. Тавышы чыкты, калтыранып, авыр керсенеп. Ике генә тамчы яшь чылатты. Кел чуклары кебек керфегән. Аннан соң тиз